Куяшлык yol зонасында оештырылган Татарстан чоңгы юлы 2022 ярышларына 500дән артык кеше килгән иде. Елдан-ел популярлаша барган масса күләм бәйгедә оешма предприятие, мәктәп укучылары, өлкәннәр, гаиләләре белән спорт яратучылар катнашты. Чоңгы юл һәрбер кешенең кичкенәдән үк мәктәптән үк башланган спорт төридер инде. Класс белән шулар, аннан соң ялларда дуслар белән, шулар белән мәктәп елларында истә калган инде. Менә хәзер дә шул мәктәп елларында алган күнекмәләр инде хәзер дә безгә ярдәм итә. Чын бәйрәм, бөтен мөслим халкын шу кыяшлык буе җыйды. Балаларыбыз өчен инде бу сәламәтлек, өлкәннәребез өчен дә зур сәламәтлек. Менә шушындай ширләр булган шуракта бит инде. Әлбәттә, софада ишрак булырга кирәк. Һәм без моны аңлыйбыз. Һәм һәр шимбә балаларны менә шушылай табигать янына чыгабыз. Мин кичкенәдән чоңгы шуам, мин бик яратам. Әтиәниләр белән дә шуабыз, һәр елны шушындай чараларга йөрибез. Миңа бик ошый. Район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин чараны ачып, катнашучыларга җылы теләкләрен җиткерде. Шунысы да игътибарга лаек. Быел масса күләм бәйгегә 50гә якын оешма предприятие килгән иде. Кышны көтеп алабыз. Бигрәк тә шушы чаңгы, шу чараларын конькида шуабыз. Медработник буларак шушы сәламәт тәндә, сәламәт акыл дигән сыман. Һәр елны без бу шатлыклы көнне көтеп алабыз. Чөнки бердәмлектә көч. Бүген шундый матур көн, минем туган көнгә туры килгән көн. Һәм мине зурлап тәбрикләп үткәннәр өчен дә рәхмәт әйтәсе килә. Шулай бергә күңелле итеп яшәү, күңелле ширләрне читкә куеп, матур итеп яшик, һәрберебез сәламәт тормыш алып һәм чоңгыларга басыйк. 2022 елга багышлап чоңгычлар 2022 чакрым юл узды. Җиңүчеләр быел да 8 номинациядә билгеләнде. Төрле номинацияларда җиңүчеләргә чоңгы юлы 2022 ярышларының традицион башлыгы, истәлекле бүләкләр, мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.